Яңалыклар чыгарылышы үзешен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Зур тормышка аяк басалар. Бүген шәһәрнең барлык мәктәпләрендә дә соңгы кыңгырау яңгырады. Мөселманнарның төп бәйрәмнәренең берсе Корбан бәйрәме якынлаша. Чаллыда әлеге бәйрәмгә ничек әзерлек бара? Җәмәгать транспорты узганчы шпалларны алыштырга өлгерәләр. Чаллыда трамвай юлларына ремонт ясала. Башта белгечләр участокларның торышын бәяләгән, яңартырга тиешле урыннарны ачыклаган. Аннары ремонтчылар эшкә керешкән. Җәмәгать транспорты хәрәкәте туктатылганмы? Эш ничек алып барыла? Барысы хакында киләсе минутларда сөйләрбез. Бүген ремонтны Чаллы яр мәчете тукталышында үткәрделәр. Монда иске шпалаларны яңаларына алыштыралар. Белгечләр әйтүенчә, бу рельс астындагы нигезне торгызу җәмәгать транспорты пассажирларының уңайлы йөрүе өчен кирәк. Трамвай юлларының әлеге участогы белгечләр йөреп чыкканнан соң ремонтланырга тиешле исемлеккә кертелә. Алар алмаштыру кирәк булган урыннарны билгеләгәннәр. Пока трамваев нет, то есть проводятся работы по расшивке шпалы. Ее, то есть, откапывают, вытаскивают, чистят шпальный ящик, засовывают новую шпалу. Как идет трамвайный вагон, то есть его пропускают, ну и дальше так потихоньку работают. Мы уже меняли шпалы на литейном заводе в районе остановок НТЦ, ЗЗЧ, турбины, сады. Также на заводской зоне на ПРЗ. Быел 2000 ярым шпалларны яңарту планаштырыла. Ремонт эшләрен беренче автоюлда Низамеддинов урамында, ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе районында, Өлешчә ГЭС бистәсендә башкарасы бар. Белгечләрнең якынча 8 минуты бар. Бу электр транспорты хәрәкәтенең уртача интервалы. Шул вакыт эчендә иске шпаланы чыгарга яисә яңасын салырга кирәк. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Бүген шәһәрнең барлык мәктәпләрендә дә соңгы кыңгырау яңгырады. Бу меңләгән чыгарылыш укучылары өчен балачак белән хушлашу булды. Бүген адамнар полилингваль гимназиясына аерым игътибар бирелде. Безнең төшерү төркеме анда очраклы гына булмады. Быел мәктәп беренче тапкыр 11нче сыйныф укучыларын чыгара. Бүген тантаналы линейкада 139 сыйныф укучысы һәм 11 сыйныф укучысы катнашты. Бу көн алар өчен балача һәм олы тормыш арасындагы шик булды. Мотор тасмалар, ачык чәчәк бәйләмнәре, адымнар да үзенчәлекле атмосфера хөкем сүрә. Шат, конечно. Сүз белән даже описать булмый. Бу бик зур адым минем өчен. Мәктәп бетерү инде. Даже грустно азрак. 11 сыйныф укучыларының әти-әниләре, туганнары һәм якыннары да килгән иде. Аларның сүзләренә караганда, бүген алар балалардан да күбрәк борчыла. Мәктәпне тәмамлаучыларга карап, әти-әниләре бәхет һәм горурлык яшьләрен яшермиләр. Бүген дулкынландыргыч көн. Күңел дулкынлана, кызыбыз өчен чыгарылыш үзебезнең күптән түгел дигән кебек, кичәгә генә булган кебек үзебезнең чыгарылышлар искә төшә. Горурлык, шатлык, куаныч, изге теләкләр генә баллыга. Шул балаларыбызга, рәхмәт укытучыларыбызга, шушындый матур мәктәптә, шушындый күркәм көннәрдә балаларыбызны укытып, тәрбияләп, җаннарын биреп. Без бик шат, шушындый зур мәктәптә, шундый матур мәктәптә укыган укучыбыз. Рәхмәт укытучыларга, рәхмәт шушындый безнең дәүләтебезгә шушындый мәктәпләрдә балаларны укыткан өчен. Без бик шат, бүген безнең иң шатлыклы көннәребезнең берсе. Сыйныф җитәкчеләре өчен дә бүген дулкынландыргыч, бер үк вакытта шатлыклы һәм моңсу көн булды. Инде минем кулда 3 пакет бар. Менә шу пакетларда сезгә бер бәләкәй генә бүләк. Бу бүләкне сез үзегез балалар әзерләдегез. Шушы 7нче классны бетергәндә сез үзегезгә хат язган идегез. Менә шу хатлар 3 классның да миндә бу тантаналы бәйрәмнән соң сезгә класс җитәкчеләре таратырлар. Балаларны котларга башкарма комитет җитәкчесе Фәрид Салахов та килде. В нашем городе последний звонок прозвучит для 7106 девятиклассников и 2146 одиннадцатиклассников. Конечно, большие слова благодарности мы говорим в этот день нашим педагогам, которые выбрали своим призванием служению людям, служению детям и вкладывали в наших детей не только
знаний и опыта, а любовь, тепло и заботу, и которые ежедневно делали так, чтобы подготовить их к выпускным испытаниям, подготовить их ко взрослой жизни. Соңгы кыңгырау шыңлады. Адамнар өчен уку йорты ачылганнан соң 11-нче сыйныф укучыларының беренче чыгарылышы. Чыгарылыш сыйныф укучылары гимназиядан абитуриентлар статусында чыгып китәләр. Алда аларны имтиханнар көтә. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, Яңалыклар. Мусульманларның төп бәйрәмнәренең берсе Корбан бәйрәме якынлаша. Исегезгә төшер романы уразадан соң 70 көн узгач билгеләп үтәләр. Гадәттәгечә Корбан чалу урыны Сидоровка бистәсендәге элекеге ит комбинаты янындагы майданчык була. Быел Корбан бәйрәме 27 майга туры килә. Шәһәрнең барлык мәчетләрендә дә бәйрәмгә әзерлек алдан ук башланды. Чөнки мусульманнарның зур агымы көтелә. Традиция буенча дин тотучылар мәчет эчендә дә тышта да намаз укый алачак. Иртәгә инде мәчетләребезгә җыелачакбыз. Иртәнге сәгать 3:15 безне төп вәгазь, бәйрәм вәгазе башланачак. Аның өчен бер ярты сәгать алдан біз Коръән укып дуга кыла торган булабыз. Әмма төп вәгазь әйткәнебезчә сәгать 3:15 минут киткәч, ярты сәгать вәгазь була. 3:45 без инде вәгазьне туктатабыз һәм аннан соң инде безнең бәйрәм намазы укылачак, гаит намазы укылачак иншаллах. Аннан соң инде хутбә гарәпчә, аннан соң Коръән укып дуга кыла торган булабыз иншаллах. Бәйрәм намазыннан соң Корбан чалу юласы мөэминнәр Аллаһка тугрылыкларын күрсәтәләр, аның мәрхәмәтен искә төшерәләр һәм Корбан итләрен мохтаҗлар белән бүлешәләр. Безнең Сидоровкада булган махсус урыныбыз бар, Корбан чала торган. Анда инде корбаннарны да сатып алырга була, үзенең инде мөмкинлектән карап. Шунда инде чалдыручылары да бар, шунда тонаучылары да бар. Шунда башкарырга була. Аллаһ насыйп итсә, анда инде безнең сәгать 6-да башланачак. Корбан бәйрәме 3 көн дәвам итә. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, Яңалыклар. Корбан бәйрәмендә дин тотучыларга уңайлы булсын өчен мәчетләрдә бәйрәм намазына барырга теләүчеләр өчен автобус хәрәкәте оештырылачак. Җәмәгать транспорты төнге 1-дән 20-30 минут аралыгы белән йөриячәк. Шәһәр администрациясе хәбәр иткәнчә, мәчетләргә Тынычлык, Мәскәү, Сөембикә һәм Шулман проспектларынан барып җитәргә мөмкин булачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Ищем будущих телеведущих. Освой искусство речи и работу в кадре под руководством профессионалов. Стань звездой экрана. Начни с нас. Медиацентр «Коммуникация». Учим говорить красиво, держаться в кадре уверенно, снимать эффектно и монтировать профессионально. Набор открыт. Каждый наш ученик снимется в настоящей телепрограмме. Открой в себе талант. Присоединяйся.